Хәзер игътибарыгызга актуаль әңгәмә сәхифәсен тәкъдим итәбез. Аны журналист Миңназим Сәфәров алып бара. Хайырлы көн, мөхтәрәм җәмәгать. Дөньяның төрле кыйтгалары насыйп булып яшәүче милләттәшләребезнең хәл-әхвалын белешүне дәвам итәбез. Без бүген Америка Кушма Штатларындагы Флорида штатында урнашкан Питтсбург каласы белән элемтәгә кергә булдык. Ник дигәндә, анда бөтен татар-башкорт диаспорасын бер итеп туплап, кайнатып торучы татар егете Илмир Әхмәтҗанов яши. Ул оештырган кызыклы һәм мәгънәле чараларда катнашучылар аның ярдәмчел, ачык һәм милләтпәрвәр булуын мактап телгә ала. 22 августта Илмир АКШ татарларын чираттагы Сабан туена чакыра. Бу уңайдан без аңа берничә сорау бирергә булдык. Хәерле көн, Илмир. Хәерле көн. Саумысыз. Әзрәк соңарыбрак башланган Сабан туеның турында тәфсилләбрәк сөйләсәгез иде. 22 августта безнең беренче тапкыр бу пандемиядан соң безнең бит 20 елны булмады Сабантуйлар, быелны да берәр-бердә андый зур чаралар булмады. 22 август менә бу беренче тапкыр безнең шушы пандемиядан соң бөтен халыкны җыеп, беренче тапкыр шундый татар, башкорт чараларының берсен уздырырга җыенабыз инде. Шуңа әзрәк борчылабыз да, чөнки аңмаңа хәтнем безнең очрашу, теге җыю, халык җыю очрашуда проблема бөтенләй юк иде. Без 3-4 тапкыр әйтәсең, тегеңә әйтәсең, монда куясың, халык җыелып килә. Хәзер инде без белмибез, киләләрме, килмиләрме, халык һаман да борчыламы, менә шуңа күрә әзрәк борчылып торабыз, әмма әзерлек бик каты бара, җырчыларыбыз да бар, ашаргалар да әзерләнә, урыны да алынган, кунаклар да килә, төрле штатлардан кешеләр килә, бик яхшы булыр дип мин ышанам. Чакырылган кунаклар арасында Казан тарафыннан да кунаклар көтеләме? Казаннан, Татарстаннан кунаклар килми, әмма татар конгрессыннан җибәргән җырчы, ул Нью-Йоркта яшәсә дә, ул конгресс исеменнән безгә Сабантуйга киләчәк. Сездә коронавирус вазгыяте ничегрәк тора бүген? Пандемия белән бер мәлне сүнде кебек, бер мәлне яңадан эздәй күбәеп китте кебек, бер мәлне тагын сүрелде кебек. Шуңа була теге ничектер әйтеп булмый, әмма без барыбер инде үзебезнең эшне башкарга дип җыеп, тагын бер очрашып алыйк дип шундый киңәшкә килдек. Шуңа була урыннарын да алдык, әзерләндек. Теге алай нәрсә буласын, менә соңгы ниләрдән карасаң, тагын ныгая дип әйтәләр инде. Белмим, ничек дип әйтик. Бик каты вакцинациялар бара, кешеләр уколларын кадата. Сабантуй булачак инде, Алла бирсә. Без барачакбыз, урыны бар. Халык җыела, киләбез диделәр. Аллар да һәм аллалар да менә кичә бер олы ханым миңа 70 яшь, миңа 70 ничә яшьти. Мин бик киләсем килә, ничек шулай, мен әйтәм, апа, килегез, борчылмагыз, килегез дип әйттем инде. Үземә бөтен мин алдым. Читтә генә утырырсың, мен әйтәм, бик якын килмәсен кешегә, бик күрәсең килсә. Кил, мен әйтәм, бу нитеп анда утырма квартираңда, нәрсә эшләр анда икән дип. Ватаннарынан читтә яшәүче татарларны берләштерү өчен тагын нинди чаралар планлаштырдыгыз алга таба? Сабантуйдан башка безнең Пенсильвания штатында кемпинг үтә. Без монда 30-40 гаилә җәйкене җыелып 3-4 көн шунда ашыйбыз. Шунда бәләкәй генә Сабантуйлар үткәрәбез, уйныйбыз. Бу инде без менә берсен июньдә үткәрдек, берсен сентябрьдә үткәрәбез. Сентябрьнең 2-се, 3-е, 4-е, 5-е, 6-сы бөтен менә көннән киләсе килә, анда 200лек урын алабыз, алдык. Күледә бар, бик яхшы паркны алдык. Һәм анда ул где-то 1-2 сагать ераклыкта безнең Питтсбург шәһәреннән. Менә бу тагын бер зур чараларның берсе, бу гаилә балалар өчен дип, бу балалар өчен ителгән. Монда күбрәк гаиләләр үзләренең балалар белән, безнең балалар танышсын, безнең балалар аралашсын, безнең балалар дус булсын өчен оештыра торган әйбер. Монда инде без бик күңелле үткәрәбез, аны минем фотолардан кереп карый аласыз. Менә тагын бер икенче бер зур чара шушы була. Шуннан инде 4 ноябрьнең беренче атнасында, Алла бирсә, Нью-Йоркта бер очрашу оештырырга уйлыйбыз. Әле монсы теге конкрет рәвештә түгел, әмма ләкин шундый планнар бар. Балаларга ана телен өйрәтү безнең үзебездә дә зур проблемага әйләнеп барган бер заманда. Сездә ватаннан читтә яшәүчеләрдә бу эш ничегрәк тора? Зур проблема инде ул. Но аның проблемасы менә Россиягә кайтасың, үземнең баламны монда татарча әйбәтрәк өйрәнсен әле дип, авылга кайтасың, авылда русча сөйләшеп йөриләр. Шуның өчен теге менә әле миндә ничә 3-4 атна үземнең авылда булдым, Башкортстанда.
Кушнарында шуннан теге әмма бу инде ниндидер глобаль әйбергә әйләнгән. Моңа каршы килергә елдан ел авырлаша. Әмма без теге татар гаиләләре мин инде вакытлыча яра мин әйтәм телен белмәсән дус бер-берсен белсеннәр. Монса бу штатта бар, монса теге штатта бар. Алайда бик матур гаиләләр бар. Бик матур иттереп татарча сөйләшкән балалар, татарча сөйләшкән бик матур гаиләләр бар. Һәм аларның төп бер проблема безнең аралашырга кешебез юк диләр. Балалар да шулай ди. Безнең аралашырга менә дусларыбыз юк, күршеләребез юк ди. Әмма ләкин татарча сөйләшкән гаиләләр дә бар, балалар да бар. Шуның өчен гаиләгездә кайсы телдә сөйләшәсез? Минем балалар татарча аңлый, но күпчелек русча, чөнки дуслар да русча күпчелекне ала инде, җиңеп чыга барыбер. Менә алар өчәү булгач ничектер теген итеп карап та өлгереп булмый. Әмма татарча аңлыйлар, татарча бик әйбәт аңлыйлар. Әле шул теге пикникларга дуслар белән, безнең дуслар күбесе Казаннан, Уфадан бергә аралашырга тырышабыз. Без инде безнең максат инде американлашмаска, аларны якын китермәскә, аларның балаларын якын китермәскә, чөнки алар американлы, алар качакта булырга өлгерә. Шуның өчен шул менә күбрәк инде үзебезнекеләр белән аралашып яшәргә тырышабыз. Белүемчә, сез күптән түгел генә үзегезнең туган ватаныгызга кайтып килдегез. Менә ватаннан читтә яшәгән кеше буларак, бездәге төп проблеманы сез нинди итеп күрәсез? Иң зур проблема кешенең хөрмәте, кадере юк. Исәптә итмисез. Менә туганнар бар, күршеләр бар, тегесе бар, барсы бар. Әрләшеп тә алырга мөмкиннәр, тегенең әйтешкәлек тә алырга. Менә кешенең кадере юк. Без монда әз булгач, теге 30-40-100 километр барып, шуның хәлен беләсең, шуның сөйләшәсең. Анда кеше күп булгач, андый проблема гомумән юк. Менә шушы кеше теге ничектер менә кадерен дә белмиләр. Аны белмәячәкләр дә. Чөнки теге читтә торып 1-2 ел яшәмәсәң, монда теге капкадан һәрбер кергән кешегә шатланасың, сөйләшәсең, туктый. Гомумән кеше ачык, районда барасың, Уфада мәсәлән, вакытын бүлеп, утырып, сөйләшә, аралаша, белешә. Монда анда юк. Монда һәркем үз эшендә, барда ашыга. Иң күзгә чагылганы кешенең менә бик кадерен белеп бетмиләр, дип әйтим микән. Бездә АКШта яшәүче халыкның бары тик үз эшен генә яшәгәнлеген. Әмма синең проблемаң синең проблема саналган ил дип күз аллыйбыз. Менә шундый илдә үзеңнең ватандашларыңа ярдәм итүең әзрәк сәеррәк тоелмыймы? Гомумән, сиңа нинди проблемалар белән киләләр ватандашларың? Гомумән Америка кешене бит ул бик каты төшерә. Ничек дип әйтим, төшерә һәм яңа кеше итеп кора аланы. Нинди сез анда Уфада, Казанда, Мәскәүдә зур бизнеслар тотып монда килеп, сез бөтен әйберне яңадан мәҗбүр буласыз башлап җибәрергә. Яңадан башлап җибәрергә әзер булмаса, сез кире кайтып китәсез. Менә шушындый аның бер ние бар. Ул сезне ничектер сындыра. Сындыра да яңадан сезне кора. Бөтен яхшы әйберләрне алып калып, шуны кора, яхшы кеше булып. Шуннан теге үзеңнең мин үзем дә Россиядә булып теге элек кешегә кычкырга да без проблем, кычкырга да әйтешкәләшеп аладыр. Монда килгәч алай юк, теге барсы белән дә чын күңелдән матур иттереп, саф сөйләшеп. Инде американлар үзләре өчен генә яши дигәнне, мин аны Россиядә халыкка да хас дип әйтәрим. Һәркем үз проблемасы үз өчен генә яши. Менә үзенең ихатасында булганы белән генә. Бу теге бәлки бөтен җирдә дә шул, монда да шулай, анда да шулай дип әйтәрим. Һәм мин татар мөхите белән татарларга ниндидер файда китергән кешеләргә генә ярдәм кулын сузам. Былай бүгеннән түгел, берничә ел булмый, теге кеше килеп нинди акчага, бизнеска корылган мөнәсәбәткә андыйга мин элемтәгә дә чыкмыйм. Чөнки аның шиге саны юк, теге диңгез кебек. Көннең буена шуңа гына теге Татарстанның нәрсәкәле ярдәм Красный Крест, Кызыл Крест түгел бит, ярдәм итүче бүлеге түгел бит инде без. Менә мин теге килеп, ниндидер шул бәләкәй сабан, хәтта шунда башын күрсәткән кешегә аңа ярдәм кулын сузырбыз. Инде килеп теге үз ниен генә, үз
Үз эшен генә, үз мәнфәатен күргән кешеләргә гафу итегез. Менә алар аны аңлады инде нәрсәдә проблема икән. Ни өчен җавап бирмәгәнгә менә шушы минем җавап дуслар. Тәфсилле җавапларың өчен бик зур рәхмәт, Илмир. Эшләгән яхшылыкларың үзеңә мине белән әйләнеп кайтсын. Алга таба да бергә эшләргә насыйп булсын. Исәнлектә күрешик. Сезгә зур итеп рәхмәт. Безнең бәйрәмнәрне карап барыгыз, очрашуларны карап барыгыз. Зур итеп рәхмәт чыкканыгыз өчен, абый. Күрешкәнгәчә, күрешергә.